Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбер темалар турында кыскача. Күптән көтелгән капиталь төзекләндерү 44-нче мәктәптә ремонт эшләре дәвам итә. Муса Җәлил һәм Яршолы проспектларын тоташтырачак, яңа елда да эшләр бара. Участоктан нинди үзгәрешләр булачак? Күптән көтелгән капиталь төзекләндерү масштаблы яңарту 44-нче мәктәптә үткәрелә. Бу мәгариф учреждениесендә төзелгән көннән бирле беренче глобаль үзгәрешләр. Объектта мэр Ноэль Мәгдиев җитәкчелегендәге делегацияда булды. Толырак безнең материалда. Әйтерсең лә син фаунаға эләгәсең. Кышкы бакча 44-нче мәктәпнең аерым горурлыгы. Монда банан, пальма, шактый күп чәчәк атучы үсемлекләр үсә. Мәгариф учреждениесендә барлык шартларда тудырылган. Вот этот вот купол, он в принципе у нас задерживает ультрафиолет, и получается так, что у нас он так вот собственно говоря, орошение тут было еще у нас, когда купол тек. Ну, теперь у нас все хорошо. Птички попали, у нас были тут дырки небольшие, то есть залетели, и вот они тут живут, дети их подкармливают. Мәгариф учреждениесе проекты республикада бердән-бер, Россияда икенче. Мондый мәктәп Сочида гына бар. Школа действительно холодная. Там есть некоторые проблемы, которые вот сейчас полностью замена сантехники идет в подвале. То есть и батареи пускают. Причем есть такие моменты в этой школе, что используется не ленинградская система отопления. Мәктәптә тәрәзәләр, ишекләр, инженерлык системалары яңартылачак, ишек алды һәм башка күп нәрсәләр ремонтланачак. Мәгариф учреждениясен үзгәртеп коруга 130 миллион сумнан артык акча юнәлдереләчәк. Фасад эшләре исемлеккә керми. Шулай күп еллар эшләми торган бассейн мәсьәләсе дә хәл ителәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шулай ук шәһәр башлыгы тагын бер төзелеш майданчыгында булды. Муса Җәлил һәм Яршолы проспектларын тоташтырачак яңа юл транспорт хәрәкәтләре санын киметәчәк. Участоктан нинди үзгәрешләр булачак һәм барлык төзелеш эшләре кайчан тәмамланачак? Бу сорауга җавапларны алдагы материалда белерсез. Сарман трактығындагы бурылыш бетереләчәк. Бу юл транспорт хәрәкәтләре еш була торган урын. Аның урынына борт таш белән айыргыч полоса азайтылачак, ә күпер астында бурылырга мөмкин булачак. Мы сделали 4 съезда, поэтому я думаю, всем удобно, наглядно можно показать, как это будет выглядеть. Если мы условно едем со стороны Нового города в старую часть города, и вы резко передумали и решили вернуться обратно, вы заезжаете под мост. Здесь вот в районе, где бытовка, где работает погрузчик, будет один выезд на Пчелницкий проспект. Сарман трактына туры юл булачак. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, бу төп магистраль, шуңа күрә тизлек тә, транспорт агымы да бик зур. Шуңа да киеренкелекне бетерү кирәк. Здесь более 50 лет беспокоит этот разворот. Ждешь его долго очень. Я сам за рулем езжу. Очень долго ждешь. Даже если светофор там отсекает улицу центральной, под мостом же разворот есть, не дождешься, не всегда дождешься. Так ведь, да, что поток остановится. И тут как играли в рулетку. Моннан тыш тротуар һәм җәяүлеләр кичүе барлыкка киләчәк. Хәзерге вакытта юлчылар бетон салу өчен нигез әзерләү буенча эшләр башкаралар. Чистарту корылмалары да төзекләндереләчәк. Әгәр элек агынты сулар турыдан-туры Мәләкәскә эләккән булса, хәзер су баштан чистартылачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллы мэр Ноэль Мәгдиев булганы соңгы, әмма шулай ук дәрәҗәдә мөһим объект Мәскәү проспектының дәвамы. Аны 2 этапта төзеп бетерү планлаштырыла. Эшләр стимул федераль программасы буенча алып барыла. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. Мәскәү проспектының дәвамын төзүнең беренче этабы 5 пролетлы күпер төзүне дә үз иченә ала. Юл өлеше 4 полосалы булачак. Һәр якка 2 хәрәкәт полосасы була. Өстәмә рәвештә күпернең бер ягында тротуар, ә икенче ягында велосипед юлы булачак. Челнинку-то не потеряли? Нет. Челнинка сейчас спокойно протекает в трубах. Они уложены на всю длину, тут больше 100 метров. Трубопровод, куда временное русло заведено. По сути, очень хороший показала свой характер Челнинка, когда был паводок весенний, немного даже приподнимался уровень воды, быстро мы его спустили. Моннан тыш юлны эшләтеп җибәрү мәсьәләсе хәл ителә. Притяжение микрорайонында 30 меңнән артык кеше яшәячәк дип планлаштырыла. Для более комфортной среды проживания и обитания мы здесь построили 2 года назад детский сад. В этом году начали и завершаем строительство школы на 1501 посадочное место. Ну и, безусловно, сама дорога
положительным образом повлияет на комфорт в данном микрорайоне. Моннан тыш биредә 2 һәм 3 санлы зур сыйдырылышлы автобусларда йөри башлаячак. Бу яңа маршрутлар һәм хәрәкәт итәчәк автобусларда яңа. Аларны август ахырында маршрутларны әйләнеп чыгу, тукталышларны билгеләү һәм пассажирлар агымын белү өчен юлга чыгару планлаштырыла. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Бүген яшь гаиләләр 63,2 кирпич йортыннан фатир ачкычларын алдан нишаллылар. Торак шартларын яхшыртуда яшь гаиләләргә дәүләт ярдәме турында республика законын тормышка ашыру кысаларында тораклы булды. Чара тантаналы шартларда узды. Традиция буенча уңайлы торак яңа күченүчеләр арасында кыйммәтле призларда уйнатты. Бүген 63,2 йортында фатир ачкычларын 27 яшь гаилә алды. Алар арасында Сафиннар да бар. Алар 2018 елдан бирле чиратта торган. Ниһаять яшь ата-ана торак шартларын яхшыртты. Балалар бер бүлмәдә, үзебез икенче бүлмәдә булуыбызга, аларның үзләренең уйнарга бүлмәләре булачак, Алла бирсә. Шулда закон 24 ел гамәлгә ашырыла. Бу вакыт эчендә 2000 гаилә торак шартларын яхшыртты. Когда нам говорят, что мы хороший застройщик, нам хочется отметить, что на самом деле это получается только благодаря всем нам с вами, каждому челнинцу, который работает на предприятии. Питер кварталы торак комплексы яңа яхшыртылган чиста бизәлешле кирпич йортлар, машинасыз ябык ишек аллары, зур балалар майданчыгы булган комплекс. Яшь гаиләләр фатирларны тәкъдим ителгән кичектереп түләү хисабына сатып ала. Ул торак бинаның 80%-ын бәясенә җитә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 мая. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Требуются водители-экспедиторы категории Е. Грузоперевозки по России. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 919 626 30 70.